Кичә 25 февраль көнне Саба муниципаль района советы каршындагы яшьләр парламентының икенче утырышы узды. Анда күтәрелгән мәсьәләләр хакында тулырак алдагы сюжетта. Утырышка Саба муниципаль района башкарма комитеты бүлекләреннән вәкилләр чакырылган иде. Аның барышында район башлыгы урынбасары Расих Закирҗановның һәм башка җаваплы кешеләрнең чыгышы тыңланды. Яшьләр парламенты көн тәртибендәге 6 мәсьәләне карады. Көн тәртибендә 6 сорау, 6 мәсьәлә тора. Аның арасында безнең ул яшь гаиләләр турында, инде һәм безнең Саба районындагы менә урамдагы этләр, хуҗасыз этләргә багышланган темалар да бар безнең яшьләр арасында, андый тәкъдимнәр дә бар. Инде яшь специалистларны, районга кайткан яшь белгечләрне үсендерү, аларны инде бераз урысча әйткәндә поддержать максатында безнең без көн тәртибе бар. Шулай ук аннан соң безнең менә безнең туган телләр, халыклар бердәмлеге елы уңаеннан багышланган яшьләр арасында чара тәкъдим ителде һәм инде бүген шул безнең уртакка салынып безнең инде чишеләчәк, аңа җавап табылачак. Булардан тыш март аенда яшьләр арасында булачак дебатлар, аны уздыру шартлары хакында да сүз барды. Утырышта җитәкчеләр белән яшьләрне борчыган сораулар, аларны чишү юллары эзләнде.